Мұң вағыла. Күпме йөрәк берчә сихри дарьяларга күмелә. Үздереп тә сайрый сандугачмы, көмеш җыңлавымы түгелә. Шушы монда тарих авызлары, шыңрау торналарның тавышы, горур тауның, таш куеның ярган, саф чишмәнең чың-чың агышы. Шушы монда тәүге мөхәббәтнең ләззәт белән ташкан хисләре, оппак каенлыкта кавыштырган ак бәхетнең айлы кичләре. Курай моңнары бу, шушы моңнар ничә буат белмәй үлемне. Илләр аша дуслык нурын сибә һәм төенсез бәйли күңелне.